Шығарылышыбызны Менделеевск түбәге яңалыклары белән дәвам иттерәбез. Заманча медицина уңайлы шәһәр мөхите федераль һәм республика программаларын гамәлгә ашыру. Бу мәсьәләләр Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның игътибар үзәгендә булды. Ул Менделеевта шәһәр һәм районны үстерү тәҗрибәсе белән танышты, тәкъдимнәрен җиткерде. Пандемия сәбәпле кыйынлыклар булуга карамастан, районда ел дәвамында төзелеш туктап тормады. Сәламәтлек саклау ил күләм проекты буенча үзәк хастаханә поликлиникасы заманча җиһазлар белән тәэмин ителде. Уңайлы палаталар булдырылды. Югары квалификацияле белгечләр эшли. Медицина хезмәткәрләре монда төпләнеп калсын өчен җир участоклары бирергә кирәк. Районнан кергән бу мөрәҗәгатьне хәл итү өчен депутат Айрат Зарипов эшли. Давайте посмотрим. Я работаю. Давай посмотрим. Быел күп фатирлы ишегалларында зәкләндергәннәр. Республика президентының безнең ишегалды программасы нигезендә эскәмияләрне алыштырганнар, тротуарларны зәкләндергәннәр, балалар мәйданчыклары ясаганнар, ялтырткычлар куйганнар. Менделеев шәһәрен аркылыга буйга велосипедта йөреп чыгарга була, трассаларны киңәйткәннәр. Аграр сәнәгатьтәге уңышлар буенча район республикада 30-нчы урынга күтәрелгән. Актив белән очрашуда район тормышындагы яңалыкларга тукталдылар. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, районда федераль һәм республика президенты программалары уңышлы үтәлә. Берничә очрашу булды. Шатландык эшләгән күреп эшләрен, поликлиниканың бик матур ремонт ясап, юллар, парклар һәм халык белән очрашуда ниндидер авыр айрым аларны гына борчый торган мәсьәләләр күтәрелмәде. Районның тарихы бай. Мирасны архивның яңа бинасында сакларга җыеналар. Әлеге объектны тантаналы шартларда ачтылар. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Менделеев районы. Теманы дәвам итәбез. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Менделеевский районына эшлекле сәфәре вакытында яңа объектлар төзелеше белән танышудан тыш халык санын алу һәм сайлау белән бәйле сорауларга да ачыклык кертте. Халыкара санын алу мәсьәләләрне күчкәндә, бүген күтәрдек аны да очрашуда, халык белән аралашканда ышанычым зур. Халык хуплый, менә бүген республиканың җитәкчелеге президенттан башлап, дәүләт органнары, муниципаль җитәкчеләргә ышанычлары зур. Хөрмәт итәләр. Аңлыйбыз ди, авыр вакыт ди, ләкин эшләгән эшләр күзгә күренеп тора. Шул сүзләр өметләндерде. Монда дәррәү бергә булып халык сайлауга да килер һәм халык арасыннан алуга да катнашуга бик актив килерләр.